Исәнмесез, кадерле дуслар. Бүген без Аяз Гыйләшев исемендәге Ярчалы татар дәүләт драма театрының яшь артисты Венер Ринат улы Файзуллин белән якыннан танышырга телибез. Хәерле көн, Венер абый. Сезнең турында интернет челтәрләрдә бик аз, әмма кызыклы мәгълүмат табарга мөмкин. Сез тумышыгыз белән Оренбург ягыннан, сезгә 20 яшь, сәхнәгә килү тарихыгыз да кызык кына килеп чыккан. Әйдәгез шул турыда иркенләп сөйләгез. Бик озын история була бу. Мин бәләкәй чагымда гомумән чаңгыда чаба идем. Районда беренче урыннарда тора идем. 8-нче класслар, 7-нче класслар тирәсендә минем әни музыка укытучысы булып эшкә урнашты мәктәпкә. Һәм әни әйтте миңа, әйтә конкурска барасың җырларга, районда конкурс була дип әйтәм. Юк, бармыйм, әни җырчы, мин спортсмен әйтәм. Ул мине уговорила, мин киттем конкурста җырларга. Талбишек дигән җыр Илназ Сайфиевның репертуарыннан. Әле дә исемдә, зур сәхнәдә беренче тапкыр басып торам. Каушадым инде итеп. Штанымны бетәрләп майттырып торам инде, штанымны үзем җырлыйм, микрофонда үзем штанымны тиямин. Микрофон фонит та башлады, микрофонны алыштырырга чыгалар. Мин үзем җырлыйм, тегендә ишетелми бит инде. Микрофонны алалар, мин микрофон артына үреләм, бүтән микрофонны куялар, кирегә шул микрофонга җырлый башладым. Туктасам, дальше җырлап китә алмас идем. Җырлап кайттым да әнигә әйтәм, юк, бүтән бармыйм әйтәм, бу минеке түгел. Сәхнәгә гомеремдә дә аягыма басмыйм дидем. Шуннан соң икенче конкурс Долг честь Родины дип атала. Әни әйтә барасың, әйтәм, юк, бармыйм. Ул вакытта мин колбасаны нык яратам. Бала-чага инде авыл кешесенә колбаса бит тәмле. Ул миңа әйтте, беренче урын алсаң, 3 колбаса алып бирәм, икенче урын алсаң, 2-не, өченче урын алсаң, 1-не диде. Бардым, җырладым, 3нче урын алдым, әни барыбер 2 колбаса алып бирде. Шуннан соң минем йолдызым кабынып китте. Сәхнәдән төшмәдем дә. Авыл клубында мин үстем аннары соң. Җырлап 9нчы класска хәтлек шунда булдым, конкурска шул районга йөрдем, областной конкурсларга барып урыннар алып кайтып бирдем, җыр буенча. Аннан соң 9нчы классны тәмамлаганда мин Казан театр училищесы турында ишеттем. Шунда барырга булдым инде. 15 яшь булганда мин үземнең авылымнан, әти-әнемнән чыгып киттем. Әни әйтте, юк, җибәрмим бит син әле, балам, әйтәм, юк, мин барам. Әтиңнән сора диде. Әтигә бардым да сорадым. Әти әйтә, әтим әйтәм, шулай Казанга китәм. Ярар диде дә куйды ул. Мин Казанга киттем. Ни өчен сез Казан театр училищесына укырга керергә булдыгыз? Ни өчен укырга керергә булдым? Дөресен генә әйткәндә, 9нчы классны тәмамлаганда мин кая керергә икәнен дә белмәдем. Мин җырчы буласым килде дә, мин шул Казан театр училищесы турында ишетеп киттем. Мин уйладым, инде җырчы булып чыгам. Анда укырга кердек. Безгә укытучылар дидер, этюдлар куярга сорыйлар. Без аптырадык инде, әйтәм, сразу җырларга өйрәнәбездер инде. 2нче курстан гына вокал башланды бездә, ансамбль гына булды 1нче курста. Аннан соң 1нче курсны тәмамлаганда мин гашык булдым театрга һәм театрда эшләсем килеп, әле дә менә эшләп йөрим. Ярчалы драма театрына килү тарихыгыз ничек булды? Безнең 2 мастерыбыз укытты. Берсе Закир Зульфат Хайдарович Тинчурин театрының актеры, икенчесе Гарипова Резида Эриковна Тинчурин театрында режиссер. Резида Эриковна Уильям Шекспирның Цимбелин дигән спектаклен куйды. Анда мин Платен дигән бер малайны уйнадым, королеваның улы. Һәм безнең директорыбыз, режиссерыбыз Кензигулов Олег Мадиярович килеп карады да, һәм әйткән, менә курсыгыздан 3 кеше миңа кирәк була дип инде. Мастер кирде әйтте аның сүзләренә, 3 кеше кирәк, кем икәнен әйтмим әле диде. Барыгызны күккә чәячәксез, укымый башлыйсыз диде инде. Без ладно, онытылды инде бу, карантин тотынды. Карантин вакытында мин авылга кайтып киттем, границаларны яптылар. Татарстанга, Оренбург өлкәсеннән эләгеп булмый. Границаларны ачканнарын ишеттем дә, мин киттем кирегә Казанга. Анда эшкә урнаштым инде, уку юк барыбер. Эшкә урнаштым, стройкада фундаментлар эшләп бирдек без курсташым белән. Аннан соң берсендә кайтып барабыз,
үйге іштенсің. Бірісі WhatsApp'та бдыш деген аталған беседаға добавлять етті. Онда тағын бір курсташ қызым, Физалия есімді. Біз фиктус білен енді курсташым білен кім бізді добавлять етті, кім екен бұл кім деп бердік та, шалтыратабыз Физалияға, Физалия это бұл Кензигул Фарик Мадиярович деп біз сразу аңладық. И ол жазып жіберді, ертеге шындай уақытта ұшыраштақ боламын деп, біз әйе деп келештік те енді екінші күні барып кольцо қаршысында Вахитов янда памятнигі янында отырып сөйлештік, ол біздің шалыға ішке шақырды. Шундан соң мен келгенше мен өзімнің Қазанда қаласын келейді, Тинчурин театрында ішлерге. Мен до последнего ақырға қатлік ойладым, қа келем де, бір-екі ай ішлейм де, кетіп барам кереге Қазанға деп. Жоқ, мен келдім мұнда ішлерге, бірінші атына ішлегенде өк, менің уже шалыдан кетесім келмеді. Тұрып жыл етіп, бізді қабыл етті, барысы да eyde ердем етем, шекелдер ердем етем деп тұралар. Мен ашадым да, һәм мұнда қалдым мұны, ішлейм, кетесім де келмей. Сіздің театр дүниесінде кумиріңіз бар ма? Бұл қазір театрда ішлемей бұға енді Том Харди. Әне үшін Том Харди? Мен аның киноларын башта қарағаным жоқ еді. Мен аның Табу деген киноны қарадым. Шында ойнаған ұшап кетті де, ғымымен аның білен кинолар шыға екен, сразу шуны қарым. Даже Веном деген киносы да ұшады мен, яқшы білген. Ер Шалы шәһәре сізге нәрсе білен ұшай? Шул шәһәрнің еш өсмірін ойнау сізге ауыр болды? Бұл шәһәрнің өзінің бір романтикасы ұшай маңа. Бұл шәһәрнің зданиялары да ескі кібігірек бетінде. Біз еще город Брежнев деген спектакль шығардық бетінде мына. Анда романны оқығаштым, Брежнев вақытлары тұрындайды, Шалы шәһәрі. Шул романны оқығаннан соң, әрбір кішіні урамнан кетіп барасың, китаптан шыққан кебір кішілеріне ерелер. Шундай ук мененшік yazылған. Ол китапны оқығаннан соң, бұл шәһәрні аңлай башладым менде екенін. Һәм шу өзінің бір романтикасы, ол отдельный бір островтағы кебек шәһәр. Қазанда оқыдым, Қазандан да бүтән түрлі, Оренбургта бүтән түрлі, анда өзінчәлекле шәһәр бұл. Рольны ойнарға қиынырақ болды енді, 80-ші елларда әлі мен анда тумағанда. Шалы шәһәрі турында, Шалы шәһәрі бар екенін де білмеген, мен туғашта білмедім екен, өзі-өзінің шул область турында ғына біліп берген кіші. Қиынырақ болды, чөнки мен өзім ол вақытларда болмаған. Көп статьяларны шул 80-ші елғы оқып, киноларны қарап шул вақытлардағы ничектер ойнап шықтық, ләкин әлі тағын эшләргә кирәк. Потолок юк, искә менергә дә, эшләргә роль өстеннән кирәк. Яхшы. Артист өчен иң мөһим сыйфат нинди дип уйлыйсыз? Сәхнәдә уйнаганда отключаться итмәскә. Менә монологны сөйлисең икән сәхнәдә, халыкка сөйлисең бит. Син риска бүтәнәй турында уйлыйсың, син онытасың нәрсә турында сөйләгәнеңне, текстын гомумән онытасың. Иң мөһим сыйфатының берсе шулдыр дип уйлыйм. Сез буш вакытыгызда ни белән шөгыльләнәсез? Буш вакытымда мин җырлар язам. Русча язам, рэп язам мин. Әлеге вакытта әнием турында җыр язарга утырдым. Припевын яздым, куплетны әле әйтәлмим. Куплетны уйлап таба алмыйм әле. Татарча язам әни турында. Шаңгыда шуарга вакытыгыз каламы? Вакыт кала ул шаңгыда шуарга, ләкин мин буш вакытта җырлар язам. Быел менә бер тапкыр гына шаңгыда барып шудым. Гомумән минем 4 ел шаңгыга басканым юк иде менә. Театральный училищега кергәннән бирле. Анда вакыт булмады. Укыганда иртәгәнгә шул 8-гә киләбез укырга, кичке 10-ларда гына кайтып китәбез. Булгалы иде. Төнге сәгать 2-ләргә кадәр спектакльләр репетировать утырганбыз. Менә быел 4 ел эчендә беренче тапкыр аякка шул шаңгыга бастым. Барыбер теге куллар, аяклар арый, ләкин аларның исендә ничек шуырга кирәк икән. Киләчәктә нинди рольләрдә уйныйсыгыз килә? Беренче мистический роль уйныйсым килә, персонаж шундый, куркынычрак. Халык курксын өчен шундый бер спектакльдә уйныйсым килә.
Sizning өчен кайсы жанр якын? Ички сыйфатыгыз белән сез нинди артист? Комик? Трагик? Ички сыйфатым белән мин комик. Гомумән мин драмаларда уйнаганым булмады. Уйный алмыйдым, yani истән генә уйнап чыга идем. Монда менә город Брежневны куйгачтын, шәһәрнекта Брежневны. Үземнең ишемнән ачтым, драмада да уйный алам икән дип. Но комедия миңа барыбер якынрак, чөнки мин гел комедия уйнап йөргән кеше. Сез буш вакытыгызда кызыклы видео язмалар төшерергә яратасыз. Аның астында хэштег «Венер крутой» дип язып калдырасыз. Бу исем сезгә ничек уелга килде һәм бу нәрсәне аңлата? Ул аңлатуым берәй-берендә аңлатмый, ләкин һәрбер артистның үзенең хэштегы белән прикольчыгы булырга тиеш бит инде. Ул ничек мин аны язарга булдым? Игорь Крид чыгарды җыр «Игорь крутой» дигән. Шуннан соң мин шуны ишетеп алып, «Венер крутой» дип яза башладым. Әле студент булганда укганда минем белән карточкага төшәләр икән кешеләр. Алар да «Венер крутой» дип кертә башладылар. Шуннан соң мин дә «Венер крутой», «Венер крутой». Бөтен җирдә «Венер крутой» дип яза башладым. Шул. Димәк, бу исемне кушу сезгә Егор Кридның җыры ярдәм иткән. Әйе. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә киләчәктә яңа үрләр, иҗади уңышлар, тамашачы мәхәббәте теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. Үзегезгә рәхмәт.